Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Июль айының соңгы җомга көнендә сезнең белән тур эфирда мин Назым Сәфәров булырмын. Кушканлыгына эшләргә өйрәткән җәмгыять тузганнан соң туган сабыйларның да яше бүген 40-ка якынлашып килә. Ул буын талонга товар алып, ачлы-туклы яшәүнең ни икәнен белми. Аның каравы акча эшләүнең рәтен белә. Ләкин акчалы, зур акчалы тормышта адәм балалары өчен зынау булды. Бик күпләр байлыкка табынып тормыш мәгънәсен югалтты. Бүгенге кунагыбыз исә акча эшләү белән генә канәгатьләнмичә, бу эшкә башкаларны да өйрәтүне дә үз өстенә алган хәйриячеләрдән. Ильяс Фәиз улы Гыймадов 1989 елның 27 майында Буа районының Кыр Тәүгелдесе авылында туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан Федераль университетында филология һәм юриспруденция белгечлекләрен үзләштерә. Үз эшен булдыра. Бүген ул Татарстанда һәм Россия төбәкләрендә эшләүче төзелеш компаниясының генераль директоры. Хәйриячелек белән шөгыльләнә. Меценатлар бизнес берләшмәсенең җитәкчесе. Hayırlı gün İlyas Efendi. Hayırlı gün, Nazım abi. Hayırlı җомгалар булсын. Амин, шулай булсын. Вакыт тауып килү өчен бик зур рәхмәт студияга. Бүген безнең заманда акча эшләү белүче яшьләр әйткәнчә җитәрлек инде, әйме? Ләкин менә сез шул яшьләр арасыннан, уңышлы яшьләр арасыннан берсе буларак, акча эшләүнең, уңышлы акча эшләүнең формуласы бармы дип сорыйм сездән. Антәләпләр ничек? Барыгызга да хәерле көн. Акча эшләү кызык. Әлбәттә, тормышның яме ул акчада түгел. Беренче, мин инде менә эшмәкәрләр, башлап килүче эшмәкәрләргә күбесенә дә әйтәм, әгәр дә сезнең эшегез кешенең, җәмгыятьнең ниндидер бер проблемасын решайтә икән, шул чиракта гына ул уңышлы булачак. Чөнки акча үзеннән үзе бер ниндидер теге үз максат түгел инде. Үз максат түгел. Шунысы самое главное, самое мөһиме шул дип әйтер идем. Күпләр моннан теге 5-10-15 ел элек эш ачу, гомумән үзеңнең эшеңне булдыру күпкә җиңелрәк, бүген хәзер авыррак дигән фикердә торалар. Ул теге без яшь вакытта кыймалар бигрәк дигән шикелле менә ничегрәк менә сезнең фикерегез белмәкче булам бу чакта. Мин әйтмәс идем, берәр дә авыр түгел. Монда теге кемдер килә, кемдер китә. Бу төрле өлкәдән кайсы гына өлкәне алсак та, нинди генә бизнесны алсак та, барбер ниндидер компания китә, яңалар килеп тора, яңа яшьләрдә энергия күп. Монда үзеңнең юлыңны табу өчен теләк кирәк беренчедән. Чөнки теләк булмаса, акча эшләүгә ул энергия бирми. Шуңа күрә аңларга кирәк, нәрсә өчен син эшлисең, нәрсә телисең, нинди максатың бар, шул максатыңа барасың икән, синең теләгең бар икән, ул теләк әле мондый гына теләк түгел, ул бик көчле теләк булырга тиеш. Чөнки эшмәкәр үзенең эшен башлар алдыннан или башлаган вакытта ул көн-төн йокламый, ашау турында оныта, ул менә шул үзенең идеясы белән, үзенең хыяллары белән җанып, киеп йөргән кешенең эше барып чыгачак. Сезнең хәйриячелек белән шөгыльләнгән, гезне күргән кешеләрнең арасында бардыр миңа калса, аларның акчасы күп инде, теге акчалары күп, я җиңел акча булганга күрә шулай иттереп кенә теге уңга-соңга тарата алалар дигән фикер йөртүчеләр дә бардыр дип уйлыйм. Менә бу чиракта сез андый кешеләргә ничек дип җавап бирә аласыз? Монда теге тормышның аңлаган кеше аңлый аны, аңламаган кеше юк. Чөнки бу тормышта күпме генә син акча җыйсаң да, мал җыйсаң да, бу тормыш ул мәңгелек түгел. Менә әле сезнең белән теге тапшыру башланганда да уйлап утырган идек. Атна башына атна бетә, ай башына ай бетә, ел башына ел бетә. Гомердә шулай үтә. Мәсәлән, әле без кайчан мин үземне һаман да шул мәктәп баласы 16 яшьлек кебек хис итәм үземне. Сездә шулайдыр инде. 16-18 яшьлектәге мин Назым абыйдыр сездә. Шуңа күрә син менә шуларны уйлап, аңлап карасаң, аңлыйсың. Бу тормышта теге ашар өчен, йоклар өчен, торыр өчен урының булса, калганы аның ниндидер тарихта ниндидер эз калдыру өчен, беренчедән Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә торган. Әгәр дә без уйлап карасак, теге без бит инде мәңгелек, безнең җаныбыз мәңгелек дип килә. Шуңа күрә инде без теге бу тормыш өчен генә түгел, мәңгелек өчен дә уйласак, әзрәк ул бик уңайлы була. Ләкин аның менә минем дусларым да, эшмәкәр дуслар да әйтә,
әйтәләр, бер тапкыр изгелек эшләгәннән соң, тагын изгелек эшлисе килә дип. Ул ниндидер Жага кешенең күңеленә, аннан соң ул энергия бирә башлый. Кешегә теге, мәсәлән, мин күп кенә эшмәкәрләрне беләм, менә сез әйтеп киттегез, алар акча эшлиләр, аларның бизнеслары куелган, ләкин аларның ниндидер күңелләре тыныч түгел. Алар һаман да нәрсә өчендер борчылалар, нәрсә өчендер куркалар, ниндидер үзләренә урын таба алмыйлар. Менә ниндидер үзләренең максатларын югалталар, теге тормышның тәмен югалталар. Бөтен нәрсә бар, теге ниндидер ниләр белән кирәкмәгән әйберләр белән шөгыльләнә башлый, күңел тынычлыгы юк. Менә ниндидер бер хәйриячелек белән кешеләргә ярдәм итә аласың икән, бигрәк тә мәсәлән шул без менә приют человек кешеләрне ашатабыз. Анда төрле ситуациядә кешеләр килә. Анда олы апалар, абыйлар киләләр. Аларның тормыш ситуацияларын алар сөйләп сиңа бирәләр дә син аңлыйсың. Син Аллаһка рәхмәт әйтәсең. Чөнки сиңа ярдәм итмиләр, ә син аларга ярдәм итә аласың. Бу ниндидер бер энергия бирә, бу сиңа ниндидер көч бирә, тагын да күбрәк эшләргә, тагын да күбрәк ярдәм итәргә. Үзегез тирәсендә менә шундый кешеләрне табу авырмы бүгенге заманда? Юк, бер дә авыр түгел. Мин әйтер идем, менә бу яшь эшмәкәрләр, яшь дип инде менә шул 40-ка кадәр безнең менә сообществода, без меценаты дигән сообщество җыйдык. И безнең бүгенге көндә 200-дән артык, менә без 4 ай эчендә 200-дән артык эшмәкәр шунда керде. 230-лап менә бүгенге көндә. Алар барсы да кайсыдыр башлап кына киләләр, кайсыдыр инде аның күптәнге эшмәкәр, инде уже акча эшли белә торган, кемдер әле башлап килә. Аңа карамастан без берләштек менә шул бергәләп изгелек эшләр өчен, кешеләрне ашатыр өчен периодка без ай саен җыелган акчаны ачабыз яңа точкалар и ашатабыз кешеләрне, мохтаҗларны. Бүгенге көндә 2000-гә якын порция көн саен әби бабайлар. Кемдер безне осуждать итә, кемдер әйтә, сез ди ашатасыз кешеләрне эшләмәскә өйрәтәсез дип. Мин ул кешеләргә әйтәм, сез килеп карагыз. Бер булса да килеп карагыз, күрегез кемне без ашатабыз. Ул кешеләр инде эшләгәннәр үз эшен. Ул кешеләр, мәсәлән, мин бер укытучының укытучы белән таныштым. Ул гомер буе укытучы булып эшләгән. Аның бүгенге көндә күзе күрми башлаган. Картайган, күзе күрми башлаган. Әле күптән түгел генә аның ире үлгән, балалары булмаган. Ләкин аның ул гомер буе укытучы булып эшләгән. Аның мактау кагазлары бар, төрле ниләре бар. Ләкин аның менә пенсиясе дә яхшы. Бер караганда, ләкин дарулар бик кыйммәт бүгенге көндә. Ул менә үзенең лечит итәр өчен даруларга коммуналь хезмәтләр өчен түләгән. И аның уже ашарына теге яхшы ит сатып алып ашарга уже хәленнән калмый, хәленә килми. Ул менә безнең нигә приют человека, мәсәлән, безнең нигә килеп ашап йөри башлагачтан бер күп нәрсәдер әйтә, минем ди хәлем яхшылана башлады ди. Мин монда тәмле ашый башладым ди. Аннан соң икенчедән ул аларга бер тормыш ышанычы бирә. Безнең турында кемдер уйлый. Мин үземне түгел икән дигән. Мин үземне түгел. Кайгыртучылар бар икән. Кайгыртучылар бар. Алар киләләр, аларның хәлләрен беләләр. Яхшы хәерле көн теләп җибәрәләр аларга. Алар бер-берсенә аралашалар. Ул үзенә бер шундый атмосфера. Шуңа күрә менә шул кешеләргә әйтәсем килә, кемнәр менә әйтә, теге җиңел генә килгән акча җиңел таратыла дип, яисә анда теге эшләмәскә өйрәтәбез җәмгыятьне дип, андый кешеләргә әйтәсем килә. Килегез, карагыз. Безнең 80-90, даже 95% абыйлар, бабайлар, инвалидлар, мохтаҗлар, чыннан да мохтаҗлар. Арасында бәлки буладыр, но берничә теге әйтәләр бит һәрбер көтүдә була инде төрлечә. Ләкин без моны карап торабыз, теге исереклекләрне ашатмыйбыз. Без безнең шул 90% ул әби бабайлар. Мохтаҗ әби бабайлар. Мохтаҗ әби бабайлар. Аларның күбесе шәһәрдә мохтаҗ, чөнки квартплаталар зур, дарулар кыйммәт. Бүтән кешенең бакчасы юк, бүтән кешенең эшләргә кеше юк, име? Кеше булмаган әби бабайлар инде күбрәк. Бу мохтаҗларны туендыру өчен да сез әйткәнчә Аллаһ яраклы эш. Менә ләкин кешенең дә шуннан да кешеләр дә бар, кай вакытта ярдәм алу мөмкинлеге булганда, теге бушлай килгә, миңа да булмас микән дип менә шундый ярдәм кулы, теге ярдәм алырга әзер торган кешеләр бар. Теге кешеләр булып та. Менә сез андый вакытта нинди принципта чыгып ярдәм итәсез? Мин беләм, ул теге йортсыз җирсезләргә, теге мохтаҗларга гына ярдәм белән түгел, сез йортларда салып бирәсез кешеләргә. Нинди принциптан чыгып эшләнә ул? Ул ниндидер бер принцип юк инде анда. Беренчедән без инде күбрәк күп гаиләләргә, яисә мәсәлән без төзегән идек шул теге ятим калган балаларга, шул мохтаҗлыкны күзәтеп индеме? Мөмкинлеге булмаган кешеләр. То есть менә хәзерге көндә Яшел Үзән бизәсендә, Яшел Үзән районында, Большие Ключи дигән авылда 7 балалы гаиләнең Сабантуй көндә җанып китте. Без инде район администрациясе, глава районында бик поддержать итә. Без инде ярдәм итәргә булдык шул кешмәкәрләр белән. Шул
Ул үзебезнең хәлдән килгәнчә, әлбәттә, ярдәм сораучылар алар тоже күп, бөтенсенә ярдәм итеп өлгереп булмый, чөнки мөмкинлек ул барбер шикле, ул Аллаһ Тәгаләнең мөмкинлеге шиксез. Шуңа күрә безнең мөмкинлекләр шикле, ләкин ничектер күңел ачыла, үзеннән үзе килеп чыгып торалар алар, берсе бетә, икенчесе килеп чыгып тора шулай. Инде монда безнең эшмәкәр дуслар, безнең партнерлар, алар инде тоже күрәләр, аларга да бер шундый эштә катнашкачтан тагын күңелләренә ашый, тагын Ильяс, тагын инде булса әйтегез безгә дип шулай дип торалар. Шуңа күрә шундый дуслар булганда, шундый безнең җәмгыять, шундый эшмәкәрләр булганда, мин уйлыйм, безнең киләчәгебез, безнең дәүләтебез әле төпле булачак, яхшы булачак алар берсе. Диндә килеш эш алып бару авырракмы? Диндә килеш. Мин әйтер идем, киресенчә җиңелрәк. Чөнки син диндә булгач, синең нервлар тынычрак. Чөнки бу дөньяның вакытлы икәнен аңлыйсың, бөтен нәрсә дә Аллаһтан икәнен аңлыйсың. Ярый ярамыйлар да билгеләйме? Ярый ярамый да билгеләй. Определенный бер үзеңнең юлыңнан барасың, беркемгә дә ярдәм комачау да әйтмисең, сиңа да ярдәм комачау әйтмиләр. Шуңа күрә бернинди авырлыгы юк, киресенчә җиңел. Чөнки мин күрәм, диндә булмаган кешеләр, ниндидер бизнеста ниндидер проблемалар өчен, тормышта ниндидер проблема үтерешә, нервларын бозып, ниндидер депрессиягә биреләләр, нигә биреләләр. Әмма диндә булгачтан син барсын да аңлыйсың, Аллаһтан икән, шуңа барсына шөкер итәсең дә, рәхәтләнеп эшлисең. Хәзер акча эшләү юлыннан микәен дулчыннан да күп җирләрдә бизнес алып барырга, карьера үстерергә булышабыз дигән төрле коуч дип җиртәләр булганда, әйме, коуч дип җиртәләр, әйме, шуңа акча эшләргә өйрәтү, курслар дип әйтмәсәң инде безнең заманда, совет заманында курслар дип җиртәләр, әйме. Менә бу мөмкинлек, шуннан бөтен кешегә мөмкинлек бирә. Әллә бу үзенә күрә акча эшләүнең бер юлы гынамы? Дәрсеңә әйткәндә аның төрлесе бар. Ул менә любой теләсә кайсы эшне алып карасаң да бар чын күңелдән эшләүчеләр, бар акча эшләү генә эшләүчеләр. Шуңа күрә монда карарга кирәк. Нинди кыйммәтләр белән транслировать итә. Мәсәлән, нинди максатлар куялар. Без мәсәлән үзебезнең сообществода без куйдык тоже шундый ук быел бит инде безнең Россия күләм наставничество укытучылар елы. Без инде куйдык, шуңа күрә наставничество дигән формат. То есть яшьрәк эшмәкәрләр, алар мәсәлән киләләр, инде күптән эшмәкәрлек эшен эшләгән, ниндидер безнең дәүләтебездә уже танылган эшмәкәрләр, аларны җыеп группада үзләренең фикерләү юлларын, үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар. Монда без аның өчен дополнительно акча алмыйбыз. Безнең инде максат шунда, әгәр дә безнең яшь эшмәкәрләр тагын да күбрәк эшли икән, чөнки алар безнең сообществода меценатлар, алар ярдәм итүчеләр. Алар күбрәк акча эшләгән саен, аларның мөмкинлекләре күбрәк булачак, күбрәк мәктәпләр төзеләчәк, күбрәк мәчетләр төзеләчәк, күбрәк мохтаҗларга ярдәм киләчәк. Шуңа шундый максат куеп, үз алдыбызда шулай эшлибез. Шуңа күрә бар, әлбәттә бар, Россия күләм без күреп торабыз, төрле блогерлар, кем генә булмасын, барсы да өйрәтә башлады. Социаль челтәрләр безнең мөмкинлекләр ачты кемгәдер, кемдер акча эшләр өчен, кемнеңдер дөрестән дә бар, дөрес кыйммәтләр белән, дөрестән дә файдалы. Кем ничә файдалана мөмкинлектән? Файдалы тәҗрибә бар, тәҗрибәләр бар анда тоже. Шуңа күрә карарга кирәк, уйларга кирәк, нидер башта эшли башлаганчы. Белүемчә, сез үзегезнең тормыш тәҗрибәгез, менә бу эш алып бару тәҗрибәгез турында китап язарга җыенасыз икән дигән сүз чыккан иде. Ни хәлләрдә бу хәзер? Язып бетердем. Бүген көндә редактор тикшерә, карый, верстка дип атала инде, әзерләнә. Бу көздә минем беренче китабым. Кулга булачак инде. Алла теләсә сезгә бүләк итәшмен. Рәхмәт. Бу бигрәк тә шуннан да менә авылдан чыккан гади авыл җегетенең уңышлы эш барышы турында сөйләү, миңа калса бер кеше артык булмый торгандыр. Чөнки һәркемнең үз юлы әлбәттә. Аны син алып барган юлны икенче бер кеше кабатлый алмаска мөмкин. Ләкин ничек була икән, үзегез шуның принципларына төшендерү, миңа калса бик дөрес юлга Мин чөнки күп кенә бизнес китаплар дип әйтик, инде бизнес жанрда китапларны укыйм, аларның күбесе чит илдән кергән. Инде без аңладык, чит илдән кергән бөтен әйбер дә ул бик яхшы түгел икән. Әле кайчан гына уйласак, ул чит илнеке дип карашсак, шул Запад буенча бүген көндә без аңлыйбыз, анда кыйммәтләр икенче. Ул андагы булган уй фикерләү, ул икенче. Яшәү тормыш принциплары икенче. Шулай ук бүген көндә бизнес китапларына карыйм, анда күбрәк менә элегрәк 80-90 еллардан чыккан эшмәкәрләр, алар тоже үзләренең тормыш юлларын сөйлиләр, ләкин анда кыйммәтләр төрле. Мин шуны инде укыдым да, үземә укырлык китап булмагаштан,
мәтәм дөрес кыйммәтләр белән, менә шул ук хәйриячелекне. Үземнең кыланчадан чыгып. Үземнең фикердән чыгып, әлбәттә ул минем фикер, минем тәҗрибә, мин күп җирдә шулай укыдым, күп нәрсә китаплар укыдым, шуннан чыгып үземнең фикерне, үземнең тәҗрибәне чыгып бер китап яза башладым, ниятләдем. Бәлки яшь буынга, бәлки кемдер укып, шуннан инде үзенә мотивация алып, үзенә ышаныч табып, үзенең инде эшен булдырыр, ала бирсә нидер файда килер, файдалы булыр дип, шундый ният белән язарга булдым. Бүген көндә ул ике телдә булачак, чөнки татар телендә андый жанрдагы китап юк әлегә. Бүген көндә бу беренче шундый китап булыр дип өметләнәбез. И рус телендә дә язарга булдык, чөнки барбыр рус телендә укучы аудитория күп бүген көндә. И бу бер үзенчәлекле китап булачак, бер ягында русча, бер ягында татарча. Әйләндердең татарча, икенче ягын әйләндердең русча булачак. Бу көздә сентябрьләрдә Алла теләсә чыгыр дип өметләнәбез. Эшлибез, Алла теләсә шуңа күрә көтеп торыгыз. Бу китап чыкканнан соң яңадан тамашачыларыбызны таныштырырбыз, якынрак таныштырырга. Бик теләп килербез, Алла бирсә. Сораулар әлбәттә күп, ләкин кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз әкрен генә азагына якынлашып килә. Шуңа күрә без сезнең тормышта шулай тиз уза. Тормыш нәкъ шулай. Бүгенге тапшыру шикелле кешенең тормышы да әлегә дә баягы. Эш биттә сезнең сораулар иде. Әле беренче битендә чыкмадык. Беренче битендә чыкмадык, ләкин азагына якынлашты. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Мин төп сыйфатым ул гадел булу. Бер дип уйлыйм, чөнки тырышам эштә дә, тормышта да гадел булырга. Иратлардагы син югары бәя иткән сыйфатлар? Ответственность. Җаваплылык. Җаваплылык, чөнки ир кеше ул җаваплы булырга тиеш, өстенә җаваплылык ала белергә тиеш. Шул чакта гына ул тормышта да, эшендә дә уңышка ирешәчәк. Хатын-кызларда шундый асыл сыйфатлар? Мин аермыйм хатын-кызлар, ир-атларга ул теге җаваплылык. Хатын-кыз үз тарафыннан җаваплы була тиеш, диме? Ир-ат үз тарафыннан үзенең вазифалар өчен инде. Кеше өчен дип әйтгәндә сыйфат. Дуслардагы нинди сыйфатларны? Дуслардагы сыйфат менә беренче әйткән шул сыйфатлар. И тагын истәп ул бергә ниндидер менә тату булу, теге бер-береңә ярдәм итү. Тогры булу. Ул минем өчен тоже бик мөһим. Иң зур җитешсезлегегез? Аны әйтә авыр әлбәттә. Мин ялкау. Сездә шулай әйткәннән соң безгә нәрсә кала инде монда? Һәр көн иртән торгаштан уйлыйм, бүген әзрәк йокларга, әле там шайтан вәсвәсәсе, әзгенә зарар. Ялкаулык ул бөтен кешедә дә бар. Табигый нәрсә. Табигый нәрсә. Шуңа күрә мин үземне ул ни белән көрәшәм көн саен. Шуңа күрә мин беләм, мин ялкау булмасам, тагын да күбрәк эшләр идем. Яраткан шөгылең? Яраткан шөгылем мин умартачы. Пасека булдырдым. Элек мәктәп вакытыннан ук инде авылда пасека ясаган идем. Хәзер менә үзебез төзи торган бистәдә, яңа бистә төзибез. Шунда үзенең нин булдырдык. Пасекасын булдырдык. Субханалла. Шәһәр шартларында яшәгән кешенең андый эшкә алынуы әлбәттә бик зур. Җаваплылыкка түгел, бик зур нәрсә турында сөйли инде ул. Рәхмәт. Яраткан чәчәгең? Лилия. Мин яраткан түгел, минем хатыным яраткан. Менә шуны часто алырга туры килә. Шуннан син яраткан була инде, диме? Яраткан ризыгың? Этот бәлеш. Татар ризыгы, диме? Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Җавапсызлык. Кешенең җавапсызлык ала алмавы мине яратмыйм кешеләрне. Нинди илдә яшәргә теләр идең? Татарстан илендә, Россия илендә мин үземне патриот дип саныйм. Чөнки теге бар бит әле кая тудың, шунда кирәк булдым. Шуңа күрә. Рәхмәт, шулай яшәргә язсын, кирәкле булып яшәргә язсын, файдалы булып яшәргә язсын. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын сезнең белән. Рәхмәт бик зур. Бөтен дөньясы үз өчен генә яшәргә азапланып яткан бер заманда башкаларга карата яхшылык эшләүне тәм табып яшәүче Ильяс Гыймадов кебекләрдән булырга язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.